Сәлем дуслар, с вами проект Әйдә онлайн. Минем исемем Алсу. Бүген татарча сөйләшәбез. Каждый день мы куда-то бежим. На работу, с работы, на деловую встречу, к друзьям, к родителям, домой. А как мы добираемся? Бывает ли так, что нам надо спросить дорогу или помочь кому-то? Все это мы сегодня узнаем на татарском языке. Юлда татарча сөйләшәбез. Киттек. Татарский для продолжающих проекта Әйдә онлайн. Если у вас есть возможность, откройте урок 19 на сайте ozatlyk.org/Әйдә. Это рубрика «Татарский для продолжающих» проекта Әйдә онлайн. Изучаем татарский. В начале подкаста, как всегда, повторяем за мной новые слова. Юл – дорога. Юл. Юл бәясе – проезд. Цена проезда. Юл бәясе. Күшіп утырмыйша – без пересадки. Күшіп утырмыйша. Туры бара торган – прямой маршрут. Туры бара торган. Күшіп утырырга кирәк. Надо пересесть. Күшіп утырырга кирәк. Мин одаштым. Я заблудилась. Мин одаштым. Давайте попробуем доехать до площади Тукая. Тукай мәйданына нинди транспорт йөри? Какой транспорт едет до площади Тукая? Тукай мәйданына нинди транспорт йөри? Или можно сказать, Тукай мәйданына нәрсә белән барып җитеп була? Тукай мәйданына ничек барып җитеп була? Юл бәясе ничә сум? Сколько стоит проезд? Юл бәясе ничә сум? А если надо пересесть, миңа күшеп утырырга кирәкме? Мне надо будет пересесть. Миңа күшеп утырырга кирәкме? Юлның теге ягына чык. Перейди на другую сторону дороги. Юлның теге ягына чык. Давайте разберем распространенную ошибку «кая» и «кайда». «Кайда» — это где? Местный падеж. «Кайда». «Кая» — это куда? Направительный падеж. Син кайда хәзер. Ты сейчас где? Син кая барасың. Ты куда идешь? Кайда. Где? Кая. Куда? Где твоя машина? Синең машинаң кайда? Куда тебе надо ехать? Синең кая барасың бар? Куда тебе надо ехать? Где она? Ул кайда? Где она? Куда пошел Динар? Динар кая китте? Куда пойдет Нафиса в эти выходные? Нафиса бу yollarda кая барачак? Слушаем диалог. Самат, сәлем. Ни хәл син? Мин бизнес тренингтан чыктым. Резида әйткән савыт-саба кибетенә барып киләм. Миңа хәзер кая барырга кирәк? Сәлам. Яхшы, эштәле мин. Савыт-саба биткәнме иде? Әлбәттә, берәү дә калмаган. Моннан ул кибеткә туры бара торган транспорт бармы соң? Такси алда бар. Автобуслар йөрмиме? Йөри, такси белән тизрәк бит. Мин бит ашыкмыйм. Картадан гына карап әйт әле. Телефонда зарядка бетә. Хәзер юлның теге ягына чык. Анда зур сәгать тора, күрәсеңме? Шуның янында тукталыш. Анда 10 номерлы автобус йөри. Күшеп утырырга кирәкме? Юк. Нинди тукталышта төшәргә әле? Ветеринария институты түгелме соң? Баштан чыккан. Әйе, шул тукталыш. Аннан кая барырга? Лейла, телефоныңнан үзең карашы, ашыгыч эшем бар. Яра, рәхмәт. Исән сау гына йөр. А теперь едем на поезде. Слушайте и повторяйте. Бу поезд кайчан кузгала? Когда отправится этот поезд? Бу поезд кайчан кузгала? Бу поезд Мәскәүдә ничәдә була?
когда этот поезд прибывает в Москву. Бу поезд Мәскәүдә, нишәдә була. Когда вам надо пройти через кого-то и не помешать в купе. Гафу итегез, кереп китим әле. Извините, разрешите пройти. Гафу итегез, кереп китим әле. Вы ищете свое место. Бу минем урын бугай. По-моему, это мое место. Бу минем урын бугай. Как сказать верхние и нижние полки? Оска урын, нижняя полка. Өске урын, верхняя полка. Можно поменяться местами. Мин оска урында йоклыйм әле. Можно я буду спать на нижней полке. Слушаем диалог. Гафу итегез, кирип китим әле. Әлбәттә. Ялгышмасам, бу минем урын иде бугай. Ничек инде, хәзер билетны карыйм. Карагыз әле, минем билетта сез утырган урын язылган. Гафу итегез, әлбәттә сезнең урын икән. Мин бутаганмын. Куркыныч түгел. Мин фаил, ә сез? Алина булам. Бик шатмын. Алина, поезд соңга калдымы әллә? Чөнки бу тукталышта ул 15:45 булырга тиеш иде. Хәзер инде Уфада ничәдә булабыз икән? Бер дә әйтә алмыйм, ләкин моннан Уфага 1 сәгать 20 минут барасы. Аңлашылды. Мин әзрәк ширим итеп алам. Барып җиткәч уятырсыз әле мине. Ярар. Ну где еще можно потренировать свой татарский, как не в такси в Казани? Итак, сели в такси. Таксист белән нәрсә турында сөйләшеп була? О чем можно говорить с таксистом? Һава торышы. Ай-ай, һава торышы бозылды. Испортилась погода. Һава торышы бозылды. Иртәгә боз явачак диләр. Завтра обещают град. Боз явачак. Можно пожаловаться на тех, кто нарушает правила дорожного движения. Карагыз әле, нишли, Смотрите, что ведь делает. Карагыз әле, нишли. Башсызлар, ашыгалар. Бестолковые. Торопятся. Можно таксисту сделать комплимент. Урамда салкын, ә сезнең машинада шундый җылы. На улице холодно, а у вас в машине так тепло. Шундый тиз китереп куйдыгыз, рәхмәт сезгә. Так быстро довезли, спасибо вам. Ну и просто рәхмәт, сау булыгыз. Будет приятно любому таксисту. Слушаем диалоги. Әкренрәк барыгызчы, зинһар. Мин бер кайда ашыкмыйм. Юл тыгымында утырасыз киләме? Минем килми. Шуңа кыска юллардан сезне җилтерәтеп илтеп куячакмын. Юл тыгымы булса булсын, әкрен барыгыз. Миңа сәламәтлек кыйммәтрәк. Тәрәзәне ачтам, сез каршы түгелме? Сезгә эссе булса, кондиционер кабызам. Рәхмәтле булыр идем. Әлбәттә, урамда бик эссе, кондиционерны кабызып сүндереп торам. Салкын тияргә мөмкин. Сезгә дә, миңа да. Рәхмәт, сез бик игътибарлы. Миннән ничә сум? 124 сум булды. Миндә вак акча юк икән. Менә 500 сум, калганы үзегезгә калсын. Бу бик күп бит инде, рәхмәт. На этом наш подкаст подошел к концу. Он был легким и интересным, и, надеемся, полезным. На сайте ozatlyk.org/ayda есть тест по этой теме, который вы можете пройти, чтобы проверить себя и закрепить знания. Вы нас найдете на сайте ozatlyk.org/ayda, а также во всех соцсетях. Мы есть в ВКонтакте, в Инстаграм, Фейсбук, а также YouTube. Изучайте татарский вместе с Эйда онлайн. Сау булыгыз!